халык әйтеме, ноутбук, планшет һәм телевизор урнашкан бүлмә гадәттә кухня, ягъни аш-су бүлмәсе дип атала. Сәлам дуслар, сезнең аш-су бүлмәсендә урнашкан телевизорларда, ягъни TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы башланып китә. Һәм бүгенге тапшыруыбыз безнең бик кызыклы булачак. Алдан ук әйтеп куям, ни өчен дигәндә, безнең бүген кунакларыбыз, ягъни резидент дигән шундый матур, модный сүзе дә бар, артистлар да түгел, җырчылар да түгел. Бәлки әле җырчы талантлары бардыр. Ләкин аш-су өлкәсендә инде белмимме, Жак-Ив Кусто булганы, ягъни метрлар булганы, ягъни пишу эшендә бөтен нәрсәнең ничәлекләрен хәтле белгән шеф-поварлар үзләре. Ягъни безнең узган тапшыруларда белгеч эксперт ролен башкарган. Бүген исә үзләре катнашучы ролендә башлый инде без джентльменнар буларак. Әлбәттә, минем уянны басып торучы әлеге матур ханым Шибәр уңган. Тәмле булсын рестораннар шилтәре шеф-повары, хуҗабикәсе, рестораторы Риздапа Хусейнова. Риздапа, хәерле көннәр бер. Сәлмисез. Каршы алыйк әле сезне шулай иттереп, инде чын күңелләшкәнбез сезне күрергә аш-су бүлмәсендә. Әле тагын сөйләшүебезне читтә тыңлап тормасын өчен, әлеге чын баһадырдай егет белән танышып узыйк. Кемнәр белми, Марокко рестораны шеф-повары, бик оста һәм бик җитди Илнур Гимаев. Хәл булат. Илнур, сәлам! Исәнмесез, саумысыз? Тамыр кат сәйтәм бит шатмын күрүгә, чынлап та менә бүген катнашучы буларак күптәр шундый хыял бар инде бездә. Башта бүләкләргә күчик. Мин шундый тыйнак җегет икәнне сез белеп белгергәнсездер. Риздапа күреп тора менә бу легендар китапны. Бу студиягә мин Булат һәр вакытта да килә идем. Бу школ белән эксперт буларак, бүген инде мин сезгә менә бу үземнең шундый матур китабымны бүләк итәм. Сезнең тапшыруыгызга ул бик әйбәт булыр, урынлы булыр дип уйлыйм. Бу китапта татар халык ашлары, өч телдә ул, рус теле, татар теле һәм инглиз телендә. Менә шул китапны сезгә бүләк итәм. Мин инде тәмле көрәш тапшыруына иң изге теләкләр белән автор Резидә апагыз дип язып куйдым. Ай, рәхмәт. Мин белән монда 156лап рецепт бар. Аллага шөкер. Шулай бит? Һәм бу рецепт безнең үзебезнең өебездә дә бар. Шуңа күрә бу китапны мин чынлап та бүген калдырам. TMTV телеканалына. Игә дә укытып берем икән. Үзең әйтмәсә. Һәм Илнур, Минем инде үземнең китабым юк әле пока. Но бит әле. тора-бара булыр дип уйлыйм. Мин дәгән шундый исәпләрем бар. Мин инде сезгә безнең рестораннан Мароккодан сувенирны кирәкле нәрсә дип уйладык инде. Бу такта. Монда безнең рестораныбызның логотипы Марокко рестораны. Менә шундый бүләк. Бүләк. Нәрсәдер анда бүләк бар. Аннан башка менә шундый тәмле бүләктәп килдек. Монсы классический итальян десерты дип әйтик инде, тирамису дип атала. Тирамисуны ничек яратканны белсәң безнең кызларны. Ярат, бергә тапшырган шей яратачак монда ялла бирсә. Менә шул. Әдәмдә бастырып куйык без аны алайса. Менә шулай бастырып куйык. Тирамису белән бергәләшеп, зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Без буларны хәзер әлбәттә алып куйырбыз да читкә һәм инде бергәләшеп башларбыз тәмле көрәшебезне. Эшкә керешер вакыт килеп җитә. Шуңа күрә мин сезгә аңлатам шартның тапшыруыбызның. Яп менә җырчылар, артистлар кебек сезгә дә шул ук бер төрле ризыклар бирелә, ягъни бирелә ингредиентлар, яшелчә, җиләк, җимеш дибез без, менә җиләк, җимешләр дип күрмәсә дә, яшелчәләр бүген мулдан. Һәм балкып тора табын түрендә 2 тавык. Тавык һәм ананаслар да бар икән әле. Бу яшел үләннән соңлашыла ки, сезгә шулай ук бик кыска вакыт эчендә, сезгә бигрәк тә кыска вакыт эчендә, чөнки сез осталар әзерләргә кирәк ниндидер кайнар ризык һәм берәр төрле салат. Я кемнән башлыйбыз? Кемнән? Бездә пайтсын инде башта. Риздә пайдагыз. Менә нәрсә белән безне бүген шаккаттырырсыз икән. Булат шаккаттырып булмас инде ул. Инде мин берәр төрле ят ризык ясасам, мине тамашачылар аңламас иделәр. Мин инде безнең традицион булган, онытылып бара торган, тутырган тавыкны ясармын. Аны бик күп рестораннарда әзерләмиләр. Аны мин
her bir meclislerge, her bir toylarga, her bir nikah meclislerine ul rizikni koyarga tırışam. Ul bitinde bizim tradisiyon bulgan tuturgan tavuk. Min tuturgan tavuk hazırlarmın indi. Anne sen tuturabız ha? Biz anarıga indi yumurka bilen mine yasagan vakitte көрсәтермен. Onun bir nersesi de yok. Ul bik jingil hazırlana. Hem indi ul dukovkada pişmi. Biz anı mında kastrolga su salıp tızlı suda pişireriz. Bir mezekkene isketişte silimiydi. Yarar Ustagına yarıdır mıydı? İri qaytqanda hazır mı? İlengen indi yaş xатын qaytqanda xatını kitirip koygan tavuk aldına. Kelgende baytып типтеп ekan. Сапар xатын нәрсе салдың сен bu tavuk içine? Salmadım işe boş түгел, яны демейт abi. Bu tege yaş kilinler kulağına buldu. Tuturabız yaxşı anlaşıldı. İlnur. Мен инде традицион татар ризык әзерләмәскә буйладым. Чөнки ризләп әзерләсен белгән, теге düşünгән идем инде. Шулай әзерләдек. Сен Мароккоға бір енді марокканский Yo, Марокко. ризык әзерлесің белді бізге бүгін. Без инде грузин халкының бер ризыгы дип әйтик инде, күрексә шәһәр били. Шыман нәрсә ясап карармын дип уйлап торам. Аннары инде вакыт калса, берәр Ател Нур дигән шеф Гимаевский дисәк тә була. Гимаевский или марокканский. Берәр салат ясап карарбыз. Яхшы, сезден килеп чыгыр дип уйлыйбыз. Бәлким бизәлешендә нәрсә дә күрсәтерсез инде бүген. Күрсәтерләр әле бүген күрмәгәндә, менә инде сезгә әлеге сталокларысын күрсәтер өчен ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп табалар. Күкмара сода маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм әлеге табаларны алганда игътибар итегез, аларның төбенә һәрбер Күкмара савытының төбендә дип әйтик, аның уеп ясалган логотипы бар. Күкмара бар тик сыйфатлы һәм шәп табалар гына алыгыз. Тәмлек рәшебез старт ала, ләкин мин инде сезгә алдан ук тынычландырып куйм, мин бүген сезне ярыштырырга җыймыйм. Сез эшне баштагыз, башлай. Карап торып кына эш бармы юк? Бисмиллахиррахманиррахим. Мин инде Беләсезме бит нәрсә икәнен? Мин үзем бүген уйлаган идем башта, бәлки мин эксперт булырмын дип куйып карамын. Сине менә шул бер җире җитеп җитми монда. Тызы җиңелрәк, монда күбрәк булган. Монда булай эшләсәң Мадрид соуска сливка мөмкин иде. 10% түгел, 25% алырга дип теге акыллы кыяфәт белән, ну, ничек кенә калыйм, чөнки мин бер нәрсә белмим бу әйбердә, шуңа сез бүген тәмлек дип әзерлисез. Эшләгән процессның фәтәсе бу пишап белән турап торганда менә монда дуслар, мин бүген сезне сөйләтмәсәм дә, үзем сөйләмәсәм дә, карап торсаң да инде күңелле. Бу үзенә күрә бер мастер-класс булачак. Риза тавыкның башта инде бугазын дип әйтик, бәйли башлады. Бәйләп куям. Менә традицион бар шундый бәхәс. Әйе, мин шуннан башларга булдым тапшыруны. Риза папсигә дә савыт куябыз. Без моны соңра пешерәбезме, ничетәбез? Без пешерәбез. Кайнатырга куябыз без аны. Кайнап торган. Духовкада түгел инде. Юк, кайнап торган. Традицион рәвештә шупада суда пешергә. Әйе, минем кечкенә вакытта әбидән күреп калган бу тутырган тавык. Элек әбиләр матур иттереп күлмәкләр кия иделәр. Бәби итәкле күлмәкләр. Фартукларын, аяпкычларын булай иттереп ләктереп куеп. Элек бит инде газлар да юк иде. Керосинкада шул тутырган тавыкны әзерли иделәр. Менә ничек безнең әбиләребез. Әйе, менә безнең әбиләребез ничек иттереп безгә яхшы ризыкны күрсәтеп калдырганнар. Плитәне кушып җибәрсәң рәхмәт. Әйе. Мин бүген теге нике подмастерье була бит әле, өйрәнчек. Сез мине бүген рәхәт эшләтә аласыз. Мин бары тик риза гына булам. Менә өйрәтим әле мин сиңа. Әйе. Сарымсакларым булат. Менә булай иттереп. Менә булай иттереп, кул белән керсәң, тиресен йыртып җибәрергә мөмкин. Булай шулай ни белән менә мин инде вилка алдым шулай иттереп. Дуслар, сез уйламагыз, ни өчен перчатка кими икән ди, бу безнең тапшыру өчен генә эштә үзләрендә тәмле булсын ресторанында да, Марокко ресторанында да барлык поварлар, шефлар перчатка белән эшләр, минем үземнең күреп күргәнем бар. Менә мин аны инде күрсәттем. Эшләнеләр шулай. Без монда хәзер без монда тутырабыз, омлет тутырабыз, монда агып чыкмасын өчен аны төрле кеше төрлечә тутыра. Эшенә түгелме? Юк, эшенә түгел, тире белән ит арасына. Төрле кеше төрлечә тутыра. Монда теге әбиләр элек бәрәңге тыгып калдыра иделәр. Без инде әзрәк җиңеләй иттереп эшлибез бу эшне. Булай эшләгәндә бик җайлы. Син хәзер аңлат безгә. Син менә монда сарымсакны изеңдә турадым. Читантам ортасын алып куйдык теге самый теге.
ислі жері деп айтабыз инде біз жері аны. деп айтабыз, сау. Әзірек кенә издік. Чөнки изгәндә сарымсакның бөтен тулайым теге хуш исләре бөтенлегенә тарала. Аннары турадык. Я Илнур белән аңлашылды монда. Реза апа. Без монда хәзер Менә бер тавыкка без инде һәр вакытта да шулай 4 йомырка һәм 100 грамм сөт тә ярый, авыл сөте булса бигрәк тә тәмле инде әйбәт. Тоз борыш салдым мин монда. Һәм инде безгә кирәк булыр әз генә яшел тәмләткечләр. Тактаны инде без яшел тәмләткечне айрым. икнеке айрым, Икнеке айрым, яшел шәнеке такта айрым. Biraz менә шулай яшел тәмләткеч салып җибәрәбез. Безгә яшел яфраклары гына кирәк була, сабагы кирәкми. Мин карап торам, Илнурның чиктәге тавыкны эшкәрткәнен, бары шеф-повар эшкәрткән, бөтенләй башка инде. Шалт кап диде генә. Ир-егетләр сташлыйлар инде аны. Буыннарын да теге белеп кай икәнен, шалт урыннан гына, Дуслар, әйтәм, бу үзенә күрә бүген бер мастер-класс ничек тавыкны тиз генә тура бату буенча. Аларның ашсу бүлмәсе түгел, аларга бераз гына авыррак туры килә, чөнки үзләрендә алар кая нәрсә ятканын беләләр. Бүген инде бераз барыбер әле бик тиз адаптацияләнәләр. Анысы, ни өчен бу хәлләрне сайларга булдыгыз? Шул сорау. Буа районында Вольный стан авылында туып үскән, 7 балалы гаиләдә, Аллаһа шөкер. 6 бала булып, менә Гел мин әни янында, әби янында гел ашсу бүлмәсендә йөрергә ярата идем, кечкенәдән үк. Гел бу һөнәрне яратып эшләдем мин кечкенәдән үк. Мин әтимә инде үсеп җитеп барам инде, әтимә әйтәм, мин әтирим артист булырмын инде дим. әле Реза апа бик матур җырлый да шуны. Булат, шунда менә әтинең әйткән сүзе, әтиләрнең гомумән әти сүзе бит инде ул бер генә әйтә бит инде. Кызым артистларның аларның тормышлары юк дип әйтте. Тормышлары юк дип инде һәр вакыт гастрольдә бит инде гаилә барыбер бит инде авыр артистларга. Теге артистлар инде авыр иттереп үзләренә теге алмасыннар. Артистларның тормышлары бик авыр. Шуңа кулинарияга кирдем, техникумга укырга кирдем, аны укып бетердем дә. Буада үзе бездә эшләдем кондитерский цехта. Анарсын иптәшем Шырап мине инде Казанга алып килде. Казанда эшләремне башлап җибәрдем. Кирип киттегез. Кирип киттем. Бала чактан булган бу хыял инде. Моңа хирис булгансыз, сүндереп үскән. Бүтән эшне эшли дә белмим мин. Пешекчедән бүтән эшне күз алдыма да китерә алмыйм. Ярый, Ходай Тәгалә мине шул һөнәргә җибәргән. Иң беренчедән Ходай Тәгаләнең шундый әйтеме бар бит инде. Әйтеме түгел инде ул. Яраткан кешене ризык янына җибәрермен дигән. Менә шулай. Может быть, Ходай Тәгалә шулай кушып, без һәр вакыт һәрбер нәрсә дә безнең Ходай Тәгалә ничек юл күрсәтә. Син үзең уйлыйсың гына, бары Ходай Тәгалә сиңа юлны күрсәтә. Илнурның Илнурга да сорауны бирәчәкбез, Илнур, яме? Мин күрәм, кызып торган майга атты Суганны. Суган. Майны яхшылап кыздырабыз. Аннары атабыз суган. Суган әз генә йомшарып китәргә тиеш. Аннан соң салабыз. Чеснок. Чесноктан соң сарымсак. Сарымсактан соң инде тавыкны салабыз да кыздырабыз. Менә шулай Булат, менә шулай тотып торсаң тавыкны, монда воронка булса, ярдәм итәм мин. Воронка. Ярдәм итәсең? Менә шулай. Тутырган тавыкка тутырабыз. Ит белән тире арасына. Теләгән кеше инде аны тигеп тә куя. Мин инде аны тигеп тормыйм. Хәзер безнең шундый кул астында. Ул кире агып чыкмыймы? Юк, агып чыкмый. Без аны кайнап торган суга марли белән салабыз. Ул агып чыкмый. Электр балайны. Йомырка. Моментында. Так. Менә шулай. Менә булды. Biz аны хәзер иттерәбез дә, кызгы суда пешерәбез. Булат җибәр, бәйбәт, бик әйбәт. Куркам һаман. Курыкма, аның менә аны теге тутырмаган кеше авыр дип уйлыйм. Менә аның бернинди дә авырлыгы юк. Һәм инде кайнап торган суга салабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шулай салабыз да һәм савытның крышкасын шулай яуып куябыз инде. Һәм талган утта әкрен генә ул пешә. Артык кайнатып торсаң, ул инде ярылырга мөмкин. Менә шул 30-35 минутта пешеп чыга. Илнур, син ни өчен сайладың бу һөнәрне? Бу һөнәрне инде мин дөресен генә әйткәндә белеп тә бетермәдем баштарак нәрсә икәнен. Нәрсәгә киткәнемне? Нәрсәгә киткәнемне?
Хәзер мин килдем бит инде Казанга, берәр институт мазарга Укырга керергә. укырга, Мәктәпне тәмамлагач инде укырга. Мәктәпне тәмамлагач, мин хыяллаган инде медицина ягына китермен дип баштарак бардым. Медицина, ветеринар дигәнме? Юк, мондый Обычный. кешеләр ишетә торган. Кеше дәвалый торган. Кеше дәвалый торганнан бардык, документларны бирдек. Имтиханга кирдең. Имтиханга кирип тә тормадым, чөнки минем бер абыем бар, аның таныш шул бинаны бетергән кеше инде, хирург булып эшлидер, ул барып разведкага дип әйтгәндә урысча карап карал дип әйттем дә мин абыйга, барганнар. Илнур дип әйтте инде ул кеше инде, мин аның исемен әйтеп тормыйм, 20 урын калгандай, 150 кешедән безнең дин барасы факультетка, анда барачаклар медалистлар, тегеләре, булары, блатнойлары дип әйтте инде, урысча әйтмешли. Сиңа урын юк. Біткән инде. Шуннан соң мин документларны алдым да инде, баш кашып торадыр инде нишәрмен дип, апа әйдә киттек торговый техникумга дип. Торговый техникумга килдек. Кирдек. Хәзер карыйбыз инде нинди факультетка барырга, карыйм химия. Нигә сайладым? Мин химия буенча район олимпиадада катнашкан кеше, беренче урын минем Клеш районында инде. Акыра экзаменсыз гына киремен дигәнем, ну барып мен экзамен алдылар миннән, әле сорау да алдылар. Мин бөтен экзамендагы ниләрне ясадым да инде, бирдем. Әйтәм, мин барса дөрес. Но мен әйтәм, алайса мин киттем, юк та әле 5 ел алырга дополнительный сорауга җавап бирә кирәк. Ул җавапны бирде миңа апа, мин ясадым да инде, барып 5 ел алдым. Кайтырып кирип киттем укырга. Химияга. Юк инде технология отделениесында, торгово-экономический техникумда, шунда укып бирдем инде. Ну, анда Технологка инде. Технолог общественного питания дип атала инде, урысча әйтмешли. И поварской разрядны параллельно бирелә инде. Шуннан менә сөйләп бит. Шуннан инде менә шул профессияга кирип киттек. Практика башланды, башта укуга бик ние. Авыр иде. Авыр түгел инде, ничектер непонятно. Аңламадым. Микробиологиялар белән баш катырып, теге микробларның исемнәре латынча аларның исен истә калдырып, нәрсәгә инде ул? Безгә нәрсәгә? Ну, уку кирәк, шулай. Әле анда бик укытучысы да шундый строгий, таләпчән. Син әйт, ярар, аңа практикага килеп җиттең. Практикага безне инде Татарстан ресторанына җибәрделәр. Ул вакытта анда директор Сагыт Рамазанович. Шунда кирип киттем, мине местный цехка куйдылар, мин эшли башладым, миңа ошап китте. Риза белән менә без бүген монда дуслар бик кызыклы бер факт атап булдык. Бары тик бүген генә бу подставной алдан уйланган әйбер дип әйтә күрмәгез. Заманында бактым исә әле менә Мин Ризапа куа астында практика үттем. Җәйкене. Менә шулай. Ул вакытта Ризапа АТП столовыйында эшләгән икән. Мин анда килдем инде, Ризапа алды. Анда инде хәзер хәтерләмим. Бер ай булгандыр мине, айдан артык булганда практика үтеп киттем. Менә шул. Шундый минем тормышта, Ризапаның тормышында да бер кызыклы бер очрашу булып алган икән. Бер ай ярымга. Менә һәм кабаттан ничә еллар узгач, 20 елга якын узгач. Безмә дә ачыклык шундый булып китте. Мин күп балаларга шулай булышам булат. Киләләр бит инде тиз генә пешекче буласылары килә. Тиз генә күп акча эшләселәре килә. Мин әйтәм, өйрәнгәнегез үзегезгә була, эшләгәнегез безгә булса, эшләгез, тырышыгыз. Әле сез шундый кешелек кул астына эләктегез дип әйтәм. Гомумән мин инде алай үземне мактамыйм. Шулай да үз хезмәтемне тәҗрибәм бар, Аллага шөкер. Менә бит нинди егет, шеф-повар дәрәҗәсенә җиткән, тырыш булган авыл егете. Менә ул бит инде безнең Татарстаныбызның шундый теге горурлыгы дип әйтер идем. Безнең бит инде Бездә алай сайратлар башка рестораннарда биләдә каяндыр чакырырга, чит илдән махсус кайтартып, анда фәлән әле инде гонорарлар түләп. Нәрсәгә кирәк? Үзебездә эшләп җигәннәребез булганда, Менә айрат кебек сездә. Менә мин бик горурланам менә Илнур сезнең белән дә менә шундый әле тапшыру башланганча сөйләшеп алдык. Мароккода ресторанымда шеф-повар булып эшлим дип. Уңышлар телим сезгә. Җиңел эш түгел бу. Илнур сөйләгән вакытта мин туктап тордым. Мин әз генә тиеп алам инде моны кирәк. Безгә әйтәр инде кемдер кыйнап алу ди, кемдер тиеп алу ди, кемдер тукмау ди аны. Менә шулай. Моны 1 сантиметр тирәсе мин аны бу шундый произвольный формада кисәкләре моны инде таук итен аны ничек куйсаң да шулай ясап була. Әгәр инде йыртылмасын дисәгез, менә монда полиэтилен белән или каплап
күбрәк тиеп Кыйнарга була. була. Реза апа, минем телдә тавыкны кыйный, аның телендә инде. Тия бу вакытта TMTV телеканалында реклама. Достар, тәмле көрәшебез дәвам итә. Һәм исегезгә төшерәм, бүген бездә кунакта артистлар түгел, аш-су бүлмәсендә чынлап та инде халык артистлары булырдай пешекчеләр. Тәмле булсын рестораннар шилтәре, ресторатор хуҗабикәсе Реза апа Хәсәенова. Һәм инде Марокко рестораннар шилтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Безнең бүген тавык табын турында монда Илнур әзерли шахах били, Реза ападан тутырган тавык. Тутырган тавыкны тутырып куйды да, шулпага ишесе килә битне күренеп тора. Эшчән кеше. Булат тагын итегез булса, тагын бер нәрсә әзерләрне безнең коллективның зур икәнен исәпкә тотып, Реза апа бик дөрес эшли. Һәм тагын нәрсәләр әзерләмәкче. Тавык күкрәген дип йомшагыннан Йомшагын алып, кыйнап, кыйнап, хәзер тызлыйм, эшлим, әзгенә монда май салам. Менә яңа еллар җитә, Алла бирса, шулай иттереп, хөрмәтле безнең тамашачыларыбыз, бәлкем бу ризыкны әзерләрләр. Монда инде порцияларын бездә кеше санына карап. Biz bugün burada standart ясамадык. Ничек туры килде, Илнур, синең. Менеке инде менә Кашпиле кашан әзер була. соғанны кыздырдык. Аннары чеснокны әзрәк кенә кыздырып алдык. Шундан соң тавык салдык. Зур утта инде кыздырдык. Соғанны ите корочка биреп алсын өчен, аннары кыздык та әкренә туш итәбез. Мин дә өйрәним әле. Помидорны инде буладырые Кайнар суга тыгып алып тышын булай насечки ясап алырга, мин алай итеп матаукланып тормадым, ши тарттым аны. Инде берән ши тарткан шикелле генә. Аны булай инде кайнар суга тыгып алып, насечки берип, шош итеп чөйдә китә инде. Помидорны салып җибәрәбез, менә шулай итеп күп итеп салырга кирәк помидорны. Кызганмыйча, җәлләмичә. Әгәр дә инде помидор юк икән, томатный сок, яхшы, сыйфатлы томатный сок салсагыз да була. Ансыз алмаса томатный паста яр. Томатный паста белән бик мин яратып бетермим, чөнки әшкелтем тәм керә. Менә шул. Илнур, ну, Монсы чесын сен, бу нәрсә була бу? Реза, бу гарнир дип әйтик инде, овощной рататуй була. Бу шахак билега. Шахак билега тагын беренче саласы калдым безнең. Без әле анда үләннәр салабыз, ул әкрен генә кайный. Грузин үләннәре. Әйе, кинзалар, петрушкалар, базиликлар салабыз. Именно дуслар, игездә шөйттереп эшләп карамагыз, яме берүк. Эшләп карага була инде, кеше бик күп булмаса гына. Мин тамашачыларга башта коры дөге салып, шулай итеп әйләндереп карарга тәкъдим итәм. Менә коры дөге белән әгәр Менә монда секрет аша хәзер. Кыймакны бу итеп әйләндергән бармы син менә? Бар. Буламы ул? Бар. Хәзер әйтә алмыйм инде булдыра алганымны, но бер вакыт мин эшләп алдым. Әйтеп, кыймакны әйләндереп җибәр. Не инде кофейня дигән нәрсәдә 3 литр сөткә кыймак куядыр һәр көнне. Аны инде менә 3 литр сөткә. Күп бит ул. Ас түгел. Менә шушылайрак 3 стопка була. Мин тәлинкәдән дип әйтәм, стопка. Кыймак, урыс кыймагы инде бу. Менә шулай китәдер инде. Белен дип атала инде. Белен дип атала. Менә шуларны алай итеп әйләндермәсәң, һич белгә алмыйсың инде. Ну, Әйттереп утырсаң, яшерен батырын түгел инде, ирәнгә төшеп киткәннәр дә булды. Ирәнгә вакытта, аннары ирәнгә чиндә старып бетәсең. Менә шул. синде бераз гына. Мин сүндереп куйдым, булды. Монсы әзер. Мин тагын сөйләсем килә сездән, менә бар бит инде безнең шундый тапшырулар. Әйтик башка телеканалларда, мәсәлән, ревизоры кебек керәләр дә анда, ресторанда тикшерә башлыйлар. Чисталыкка, пөхтәлеккә, кайсы берләрен бөтенләй аллап сакласын дип әйтәсе кирәк, шуннан да бик пычрак урыннары. Кайсы берләрендә чисталык бар. Менә сез аш-су бүлмәсендә чисталык турында нәрсә әйтә аласыз? Менә сездә, Илнур. Сездә нинди кануннар, нинди таләпләр бар? Ну, Перчатка аңлашыла инде. Перчатка аңлашыла инде. Канун инде стандарт инде санитарный норма дип атала. Әйе, санитарный. Аны инде перчатка обязательно, чипчиста өстәл, чипчиста токта. Ит кискән җирдә инде помидор кыяр кисергә ярамый. Һәрбер ризыкка аерым токта, һәрбер цехта үзенең токтасы була. Овощной цех инде яки мясной цех. Мясной цехта балык аерым, тавык аерым, иткә аерым токта. Аларга аерым пычаклары да аерым була маларның. Алары аерым булырга тиеш, хәтта раковиналарга хәтле аерым булырга тиеш. Сездә ничек? Бездә аерым. Реза апа, мин инде сезнең аш-су бүлмәсен күргәнем бар, шуңа күрә. Минекен сорады инде. Әйе, аларга кергән юк бит әле. Санпин Чакырмый бит әле. Санпин инде ул безнең бөтенебезгә бер, чисталык әлбәттә булырга тиеш. Пешекчеләрнең баш киеме булырга тиеш. Әлбәттә инде перчатка турында сүз дә юк.
баш киеме, анда невидимкалар, Юк, була бит пляж җегетләр. Барыбер. Барыбер баш киеме булырга тиеш. Әйе, өстендә аның фартугы чиста булырга тиеш. Без аны спецодежда дип әйтәбез. Мин инде әзрәк кенә эшләгәндә фартуклар, алъяпкычлар каралып китә бит инде. Мин оялтып та куям. Бездә бит юа торган машина бар, кичкә биреп калдырыгыз, юалар бит аны дип әйтеп куям. Әйе, пөхтә булырга тиеш. Әйе, хатын-кыз, ир-егеттә хатын-кызда пөхтә йөрергә пөхтә булырга тиеш. Илнур, сезгә апельсинегезнең кабыгы кирәк буламы? Юк, кирәк булмый алып торыгыз. Бирегез әле, пожалуйста. Илнур, рәхмәт инде менә. Эше кирәк булса, мин сезгә эшен бирәм. Алдырыгыз инде ишин ямри дип. Әй, ярар. Ишин без үзебез берәр нәрсә кыланырбыз. Ярар. Бу салат эшендә эшләнелә хәзер. Илнур, син монда бит менә үләннәр иттең. Тавыкны тушит иттек. Онда хәзер. Әйе, практически дип әйтергә була. Урысча эшләй. Помидорлары җибеде. Яңа кашык бирсәң, булат кичкәнәрәк кенә. Ой, Алла. Дегустация сарышыңна шулай. Әйе. Әлгенә тuz сыйып җибәрбез хәзер. Мин соңыннан тузлыйм, чөнки овощи инде татарча ничек була инде? Яшелчәләр. Яшелчәләр тузлаган шулпада озаграк пешә. Шуңа күрә әгәр дә Алдан яшелчәләр тузлаган озаграк пешкән булыр, безгә тиз кирәк бит. Тапшыруның бит үз вакыты бар. Үз шарты, үз вакыты, шуңа күрә менә Ай. Мотор гына пешә бу, субханалла. шул менә шулай иттереп әз генә кичкенә утта лепер кайнатабыз. Әз генә томалап пешерәбез. Туш итәбез, менә шул. Мин буларны күрмичә калдым инде грузинский блюданы, анарысын Кауып карагач, аннары сөйләп бирәмен. Ярар. Ярар. Сез әле дуслар тапшырудың ахырында ул рецептларын тагын күрә алачаксыз экраннарда. Өйрәнү дигәннән сез һаман да инде мастер-классларга йөрисезме? Инде кадәр әле һаман да сез өйрәнәсезме? Сез бөтен нәрсәне беләсез кебек бит инде. Юк. Бер малай әйтмешли, бер кеше әйтмешли, кулинария нет совершенства. Шуңа күрә мин гомер буе мин передачаларны карыйм, тапшыруларны, тенденцияларны, модаларны, ул безнең кулинариядә үзебезнең модалар бар. Ниндидер ризыкларга, ниндидер ашамлыкларга, шуңа күрә бөтенесен паровоздан артта калмаска кирәк. Шуңа күрә бөтенесен карап, бөтенесен белеп, бөтенесен үзеңә тәҗрибәгә алып, Арттан калдыңмы, перронда каласың, басып. Менә шул. Әйбәт икән. Дөньяларыбыз үзгәреп тора бит, һәм ризыклар да шулай ук үзгәрә. Элек бит безнең апельсин белән мандарин яңа ел вакытында гына була иде. Хәзер бит ул безнең кышы буе, җәе буе, Аллага шөкер, менә истәлләребездә. Шуңа күрә ризыкларны да төрләндерергә кирәк. Витаминлы ризыкларны хәзер бит инде һәрбер кеше ничегәле здоровый образ жизни алып бара. Дөрес туклану дигән әйберне алып бара. Натуральный ризыкларны гына ашарга һәрбер кеше тырыша. Ул шуңа күрә күп өйрәнергә кирәк, күп белергә кирәк. Безнең инде салатка вакыт килеп җитте. Монда кайнар ашлары әзер Риза апаның да, Илнурның да. Шулай бит. Гөмбәне турагансың нәрсә өчен дип. Бу салатка берәр бизәлеш монсы эченә була инде, монсы бизәлешенә куербыз. Бу ашар өчен түгел. Ашарбыз. Ул пешәкән була бит. Менә кыздырып алабыз. Шулай менә чыр. Миңа шышка бер таба китте. Таба булды. Әйе. Чыр дигәнгә япты. Риза апа инде монда апельсиннардан ясап куйды. Апельсин, корзиночкалар. Беренче Илнурга мин апельсинны кайтарабыз. Ярар. Стартып бирдек. Стартып эше бетте. Эше бетте. Мин монда инде апельсин салырмын, Алла бирсә, ананас салырмын. Менә монда нәрсә күз алдымда инде ризыклар бар. Бу нәрсә инде Кавказ специясе, хмели сунели дип атала. Бу настоящий, үзем белән килдем. Үзем белән йөртәм, мин бөтен нәрсәне үзем белән йөртәм. Илнурның сүзләре буенча ул кунакка йөргәндә һәр вакыт аның бар шундый аерым бер савыты, коробкасы, анда бөтен менә бу кетчуп, майонез, горчица, нидер сырлар барысы үзе белән йөри. Балык шигыртә бит әле бер савыт, шулай итеп. Анда һәр вакыт кармаклар, кыллар да була, бөтен нәрсәләр, шулай бит грузиклар.
Илнур Шериф һәр вакытна шундый. Специялар итеп күтәрә. Чөнки Күңелле. табигатька чыгып, ашарга әзерлибез. Белеп булмый. Кайда туктатып, Илнур, әйдә берәр нәрсә әзерләп бирәле дип әйтерләр. Без дуслар белән табигатька чыгабыз. Тәмле ухалар пешерәбез. Шашлыклар. Мин инде Казан төбендә, минем урын шунда. Ну, үзең белән ничек ялтыр яратасың? Ял итергәме? Балыкка йөрим. Шуна. Балыкка мы җәйгә? Кышкы түгел, кышкысына чөтә барып булмый. Аннары минем виставрак бит, боз астынан чыгып китереп куйган. Менә шул. Җәй көне Матур хатын. Матур һава, матур җирләрдә һава сулап, калкавычка карып, бөтен дөньяларны унутып, ял итеп кайтырга. Улың барамы синең белән? Улым обязательно бара. Ул хәзер балык дип ишетсәк, колагы белән дә әти кашан барабыз дип тора. Менә инде хәзер бит инде җәйге сезон бетте, менә кашан барабыз дигән идем, әйтәм, улым ял җиткәч барабыз, ул аны көтеп тора инде. Менә кыш көне инде чаңгыларда шуабыз, чана шуыдыр там мин аңар. Ул бик ярата инде, һава сулап кайтабыз, арып талык булса да. Башка балалар кыш бабайны көтсә яңа ел өчен, Илнурның баласы язны көтә. Балыкка барыр өчен. Ризабан, без сезнең улларыгыз инде зур. Аллаһка шөкер. Сез әби дәвани статусындамы инде хәзер? Әйе, дәвани ясап Дәвани куйдылар. диләрме? Әйе, дәвани дип әйтәлми әле. Дәвани булырмын Әлегә инде. кечкенәрәк. Әйе. Сезнең студия турында сормакчы. Эшли башладымы әле ул? Әйе, менә мастер-классларымны әле яңарак кына эшләтеп җибәрдем. Яңарак кына нәкъ менә шундый минем студиям. Әйе. Мине күргәнем бар. Әйе, бик матур ул. Менә халык бит инде менә әле Илнур да шулай сөйләп китте, теге без гомер буе өйрәнәбез дип. Менә без белгән әйберне дә бит кешегә күрсәтәсе килә. Буыннан буынганы җиткерәсе килә. Мин инде үземнең эшемне гел татар халык ашларына күбрәк юнәлтәм. Ник дисәгез, һәрбер шәһәргә чыгасыңмы, монда үзбәк рестораны, монда грузин рестораны, монда япон сушилары, татарларыбызныкын урыннары битеп китте. Шуңа күрә инде мин ресторанны да тәмле булсын дип атадым. Шын татарча үзебезчә. Әйе, шын татарча үзебезчә. Аны исемен куйган вакытта Булат әзрәк кенә бәхәсләр дә булып алды. Без инде башта гаилә белән 4 ирем, 2 улым, балалар әйтәләр инде, әни рус кешеләре бит аны әйтәлмиләр дип. Әни эшләп әйтәлмиләр дим. Менә мин Мәскәү районы янынан барганда Монплезирны инглизчә язып куйганнар, күпме өйрәндем дим. Урыслар да өйрәнсеннәр дим. Шундый матур иттереп шалтыраталар. Это ресторан тәмле булсын диләр. Шуның кадәр күңелгә рәхәт. Бит кызык. Әйе. Нишләп әле Татарстаныбызда шундый татар исемнәре булмаска тиеш. Әйе, шулай булырга тиеш ул. Дөрес юнәлештә барасыз. Монда сезгә килә алачаклар кемнәр? Теләгән һәр кешеме? Теләгән һәр кеше. Киленнәрме, анда апалар да килә аламы? Апалар да килә, гаиләләре белән, балалар белән дә килә ала. Без аны инде шулай балалар юнәлеше дә ясыйбыз инде, Алла бирсә. Менә хәзер инде мин администраторым белән ул эшләр белән эшлим хәзер. Балаларны, мәсәлән, анда балалар бер вакытта инде балаларны да, әниләрне дә иретеп булмый. Балаларга айрым. Әйе, олыларны инде гаилә белән. Киләшә армия турында. Армиядамы? Армияда булдым була. Летчик булып китмәгәнсез. Летчик булып китмәдем шулай. Мин Самара өлкәсе дип атала илтин. Сызрань шәһәрендә военный училище летчиков-та, СВО авыл дип атала. Тиз генә әйтеп тә булмый. Сызранское военное воздушное авиационное училище летчиков. О, короче, анда армия килгәч кенә сразу ашу бүлмәсенә Әйе, кертеп җибәрделәр дә, мин аннан качтым булат. Чөнки уйган инде мин гражданкада да, әйе, анда бит чөнки тушонкада бәрәңге бетте китте, бернинди фантазия бер нәрсә юк. Бөтенесе менюда язылган. Бүген күкәй, иртәгә сыр дигән шикелле, анда бер нәрсә фантазия итеп булмый. Шуңа күрә мин тиз генә рәхмәт, тәмле булды дип. Рәхмәт, тәмле булды инде, тойдым. Аэродромга мине күчерделәр. Анда мин военный профессия алдым. Ул аны әйтергә ярамый, чөнки әле мине 10 ел чыгарга ярамый дип әйттеләр. Но мин секретный документларга доступ булмаса да, но шулай дагы син хыялланма инде, син 10 ел сине илдән чыгармыйлар дип әйттеләр. Менә аны теге ул 10 ел узгандыр бит инде. Узган инде. Вуз дип куялар аны, печать куялар нигә?
Военный билетка менә шулай итеп кайтарып җибәрделәр мине. Реза апам. Уйга баттым әле, Уйга менә батасыз. нәрсә кушып соус ясыйм әле дип торам әле менә. Менә Кушып барысың да. апельсинның суы калды. Так. Менә Аны да әрәм итмисезме? Әйе, аны да рәм итмим. Ничек рәм итәсең инде, ул шундый тәмле бит. Мин әз генә аңа тыз сибеп җибәрим әле. Так, mesela. Тыз сибеп җибәрим. Безнең бит инде монда борчта бар. Горчица булса тагын да әйбәт булыр иде. Бар, горчица бар. Менә әз генә оливка майы салыйк әле без монда. Сіз өзіңіз мәші эксперимент арасында сіздің өзіңіздің патентланған деп етік, патент алмағансыздар да, өзіңіз ойлап шығарған ризықтар көп мені, ояғын айта аласыз. Бардыр енді алар. Мына китапта, шол китапта, мына бұл китапта. Шул китаптамы? Мына 150 рецепті. Әйе, шул китапта минем 120 бит ашып кара да минем шунда тутырган тәкәм бар. Тәке, Әйе. 120. Орaya da sonları bilen de katır kitken Менә 120. буллары белән ясаган җиңе. Әйе, менә шулай. Менә шулай. Тутырган Менә тутырган тәкә. тәкә. Менә шул. Bu niye appaksın onu? Düğü yapıştırıp, yok düğü tuğul bu. Бу безнең салфетка инде. Salfetka Әйе, yapıştırıp салфетка. çıktınız bana elini çek. Салфетканы матур иттереп кисәсең. Булай иттереп куял шунда бер кискән салфеткам бар иде. Резда по секретларын хашилый. Әйе, Ярый бу турыда сөйләр? силин ясагыз. Кемнең теләге бар, әлбәттә ясагыз сез аны. Ул бик мин менә ничек әйтергә яратам инде. Урысларның үзләренең ризыклары бар. Әйе. Матур иттереп фаршированный ясап куялар. Менә мин бу ризыкны 97 елны беренче мәртәбә ясадым. Уйлыйм инде хәзер. Ул вакытта бит без ясый идек. Һәрбер столовыйлар, ашханәләр үзенең ниен булдыра иде. Кухнясын. Әйе, менә бүген бу столовыйда мондай кухня, грузин кухнясы, монда үзбәк кухнясы мәсәлән, бөтен шундый рус кухнялары инде. Мин инде гомергә мин дипломны да татар халык ашларын язган иде. Менә шуңа күрә мине гел тартып килгәндер инде бу татар халык ашларына. Һәм тутырган тәкә турында башыма килде. Нишләп мәйтәм русның мондай ризыгы бар, нишләп әле татарның шундый булмаска тиеш дип. Менә шул салфетканы бу шулай әйләндереп куябыз да, без аны шулай ябыштырып барабыз. Менә аның бернинди Ябыштыру нәрсә белән? Ябыштыру инде әз генә шулпа белән майлап кына барасың берсенә, ябышып бара, берсенә ябышып бара. Тутырган шул тәкәм бар инде минем. Анарысын тагын нәрсә бар. Мин уйлап чыгарган. Анарысын минем бар казым. Казымны мин әзерләргә яратам, сиягеннән алып. Әйе, бер Аны бөтенләй калдырып буламыни? Әйе, аның ике быты кала, ике канаты кала. Ичендәге скелет сияген аласың да, ул шулай җәелеп китә, рулет кебек инде, но аны рулет кебек термисең, аның эшен тутырырга кирәк әйбер сияген алдык бит инде. Безгә каз рәвеше кертергә кирәк. Формасын кертергә. Әйе, формасын кертергә кирәк. Анда инде юк диге түгел, менә диге куйсаң да ярый, мин инде диге куймадым. Куриный тауык итенең йомшак өлешен тиеп, сарымсаклар белән, ниләр белән тутырып, алма белән таслап барып. Ит эчендә ит буламы? Ит эчендә ит була. Ризыклар бик күп, шул ук каз, шул ук бөтен ризыкларны санап бетереп булмый. Без бит инде һаман менә бүген дә нәрсә ризык бар, эзләнүдә, менә бер нәрсә дә түгел. Әйе, мин инде тамашачыларга һәр вакытта да әллә нинди ризыкларны тәкъдим итмим. Ник дисәгез, авыл халыклары күп кешеләр карыйлар бит инде. Шуңа күрә соткыштан ибарә, бәрәңгең бар, кишерең бар, кәбестә бар, салат әзер дигән сүз. Шуңа күрә менә монда өстәлдә нәрсә барны әзерлим дә менә шуның эченә килеп чыгачак. Без әле аңлатырбыз монда тагын сервировкасына күрәбез. Илнур, синең үзеңнең бармы шундый? Ну, минем инде мактанлык әйтүем түгел, бөтен ресторандагы меню минеке. Шын, үзеңнеке. Субханалла. Әйе, Менә Виталий Ниталап үзем соуслар бу булат әзрәк кенә хата диттең, бу минем үземнең соуслар. Шулаймыни? Бөтенесе үземнеке. Илани böyle горчица. Юк, монда ачып карасаң ярый. Монда майонез дигән бу кибеттән алган нәрсә түгел, бу үзебез ясаган соуслар. Шуңа күрә генә син белеп бетермәдең, шуңа шулай дип әйттең. Монда 3 төрле соус, мин әп килдем. Бальзамик уксусы бармы әллә монда? Юк, бу крем бальзамик дип атала, бальзамический уксус основасы дип әйтик. Төп мәддәсе. Исләре. Яхшы, безнең инде монда хәзер салат ясала. Салат инде ясала башлады Илнурның. Әйе. Шулай бит Ризапаның да инде барысы әзер диярлек.
Salatны баклажанны гөмбәне башта кыздырып алдык. Утлы табада инде, аннары баклажанны кыздырып алдык. Хәзер гөмбәләрне матур итеп тезеп чыгабыз да, ортасына салаттан овощной микс дип атала инде, шулай итеп ясыйбыз да куябыз. Бетте китте. Шулаймы? Әйе, Көтеп калабыз. көтеп калырсыз. Бу вакытта без кабаттан үзебезнең шексез рәхмәтләребезне әйтик әле тапшырыбызның генераль спонсоры булган Әйе, кирәк. Тукмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Тукмара Саудия маркасы вакыт белән сыналган савыт саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Тукмара мәрмәр эслекле инновацион савыт сабалары тәкъдим итә. Мондый югары технологик эслек сезнең савыт сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагын да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, табак һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз. Достар, тәмле керәшебез ахырына якынлаштык һәм инде мин тапшыруда яраткан, иң яраткан вакыт килеп җитте, ул да дегустация. Һәм дегустатор ролендә бүген мин үзем. Бүген безнең оста ашлары белән Риза Хусейнова һәм Илнур Гимаев тәкъдим иттеләр үзләренең ризыкларын, тәмле ризыкларын. Белмим, кайсыгыздан башларга әйдәгез, кайсыгыздан? Әйдә, Илнур, синекедән башлыйк әле. Әйдә, салаттан башлыйсың Әйдә, Риза Падан бу юлы егет кулы кергән ризыкның салатның исеме аталды Гимаевский. Гимаевский дип. Монда кайсын калып кара кирәк. Димәсә барасыз. Барысында калып бара булат. Уксусы аерыммы аның? Монда соус дрессинг дип атала. Соус. Овощной. Имбирный. Тәмле булган. Әйт сүзеңне тизрәк Тәмле, монда аусылары китердең. Монда тел йотарлык. Ой, күп нәрсә соустан да тора икән бит, Конечно. Кил иш ризык булган. Син бүген 2 ризык кына дигәнем, иш ризык булган бу гарнир. Әйе, гарнир. Гарнир үзенә күрә рататуй һәм аның кәрзине сырны эретеп без ябыштырдык бер савытка. Атырдык тагын инде, аннары шуннан эченә салып куйдык. Рататуй. Рататуйда Овощной. яшелчәле рататуй. Яшелчәле рататуй. Яшелчә. Пешкән. Пешкәнме? Урынында барса, туз җитә. Рәхмәт Син булган. шулай ул шулай әйтәдер бит ул. Һәр вакыт пауза белән. Пешкән. Туз җитә. Илнур Афарин. Бизәле чагыннан килгәндә икегезнеке дә бик матур күренеп тора инде. Мин әйтә бүген теге сезнең рольдә уйныйм әле бераз. Я, кайнар ашында калып карыйк. Монсы инде грузин халык. Я, бу әйтү ялҗыр. Монсы инде мин күреп торам менә бу грузин халык ризыгы шахбили дип атала. Шулпасы бар, бик матур бизәле, шуннан да күренеп тора. Тузын калып карыйбыз башта ничек икән тузы. Майлырак бераз гына. Бераз гына май. Май булырга тиешме шулай? Шулай булырга тиеш. Шулай булырга тиеш диде шефтолда. Ай, шулпасы. Ну тәмле инде. Тәмле. Җиренә җиткән. Мин күреп торам, тавыгы да пешкән кебек, пешкәнне аерылып тора. Ну, ризык күп кәләмәсен өчен тавыгына калып карыйбыз. Калып карайын. Афарин. Илнур, Рәхмәт булат җылы сүзләреңә. бу 5ле түгел, бу ун. Ун билгесендә. Бүген монда 5ле белән генә беренче бәйрә булмый сезнең бу ризыкларыгызны. Риза панакны хаклап карыйсы бар. Ай. Зур төшенчек белән көттем. Бу тавык турында Риза апа безнең әйтик. Әйе, тутырган Тутырган тавыкны инде без гомумән табынга шулай матур иттереп бизәп чыгарабыз. Кунаклар килгәч? Әйе, кунаклар килгәч, аннарысын без аны алып кереп, кисеп, турап табынга бирәбез. Бүген Табында biz аны турамыйбыз, шулай бит эшләр табында турамыйбыз, Башта табында күрсәтәбез. турамыйбыз. Әйе, әлбәттә, ул инде шулай бизәленеп табынга чыгарга тиеш. Барысын да Риза апа үзе бизәде. Менә карап торыгыз. Я, кайсына калып? Салаттан аласыз. Менә салат җиңел генә, анда яшелчәләр, горчица, әз генә апельсин суы белән шундый җиңел генә салат бу. Майонез да юк, берәй дә юк. Савытлары бик матур. Әйе, Савытлары урында менә апельсин. яңа елга ел теге шыршының уенчыклары кебек матур инде ул. Әшкелтем инде монда апельсинны салдык. Ашкелтем бик сизелми дә. Бик тәмле шундый. Бик тәмле урынында. Барысы да теге тузы җиткән дип әйтә алмыйм, тузы юк бит аның. Туз әз генә бар. Бармы? Әйе, анда борыш бар, шуның өчен бик әз генә тузы бар. Җиләк җимеше шундый. Тәмле.
Yeşilçeli, jilek jimişte olmasa sizilip tura olmasa da var. Әйе, алмасының кабыгын чистартып салдым. Менә күренмәсен өчен инде ул кабыгын салатлар шулай ясаган вакытта, Менә- һәр вакытта да кабыгын чистартырга кирәк. Риза падресен икәнләр кулгатып ашыйсы килә. Әйе, Алай ярыймы? Яисә алай менә- түгелме? Алай. Әйе, Эшләү дөрес без моны чыга алабыз. менә шулай аласыз. Бу инде Ә. безнең ананаслы тавык ите. Шулай җиңел генә бик тиз әзерләнә. Бик тиз булды, чынлап та мин менә күз алдымда. Тызбырыш. Менә йомшак кына киселә ул. Урадык табзаны. Генә каймак. Үзгәләр зур килешне ашырга ягъдабыз. Тәмле булсын. Рәхмәт. Сусал. Тәмле. Барысы да сизелә урында, барысы да үз урынында. Мин китабдан хәзер зур тизмсезлек белән камера сүндереп бу тавыкка керешкәннән дуслар, ләкин инде саны күрмичә калачаксыз. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә сезгә. Тагын бер кат вакыт табып килгән өчен һәм шундый җиңеллек, осталык белән бар эшендә башкарып күрсәткәнегез өчен барысы күз алдында булды. Менә бу безгә дә, үземә дә минем һәм безнең тамашачыларга да чынлап та зур дәрес булды Аш-су өлкәсендә. Һәм инде без үзебезнең шиксез рәхмәтләрне белгертеп, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл заводы Ашык акционер җәмгыятеннән әлеге сикеш яхшы табаларны, мәрмәр исекле табаларны тапшырабыз сезгә. Ой, рәхмәт бик зур. Үзегезнең якыннарыгызны сыйлыйсызмы? Үзегезнең рестораннарыгызга алып барып, андагыларны сыйлыйсызмы? Инде сезнең эш, безнең эш сезгә изгелекләр теләп, Алла рәхмәт яусын. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сезнең дә теләкләрегез булса, менә тамашачылар, сезнең алда рәхим итегез. Тамашачыларга иң беренче минем теләгем киләсе яңа еллар белән һәр берегезгә дә исәнлек, саулык, матур тормышлар, гаилә бәхете телим. Исән сау булыгыз. Исән сау булсак, Алла бирсә, яшәрбез. Дөньяларыбыз, иң мөһиме дөньяларыбыз тыныч булсын. Бик зур рәхмәт сезгә Булат, тапшыруыгызга чакырганыгыз өчен. Бик матур алып барасыз, бик матур. Сез алып барушы, уңган булган. Сезгә исәнлекләр телим Булат. Рәхмәт, Реза апа, бик зур рәхмәт. Илнур, Үз исемнән инде әйтмәкче булам, тәмле көрәш тапшыру озын гомерле булсын. амин. Әйе, менә һәрбер тамашачылар безнең караучыларга саулык, сәламәтлек теләсем килә. Дөньялар тыныч булсын, имин булсын. Тәмле ашагыз, дөрес ашагыз. Бәхет телим барыгызга да. Бик зур рәхмәт. Инде кабаттан рәхмәтләрне әйтәбез. Бүген бездә кунакта булган тәмле булсын рестораннар, Шилтәре рестораннары хуҗабикәсе Реза апа Хусейнова һәм инде Марокко рестораннар Шилтәре шеф-повары Илнур Гимаев иде. Бик зур рәхмәт дуслар. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне ТМТV телеканалыннан атна сайын күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, сау булыгыз.